Габделхай Сабитов. Урман кызы Таңсылу. Тылсымлы хикәя. Сәер кеше бу Газизулла абзый. Гомере буе урманда яшәп тә, һаман күңеле урманнан бизмәгән. Яшь чагында әллә кайларда, Иртыш буйларында сал агызган. Аннан соң күп еллар урманчы булып торган. Сугышта яраланып, бер җиңен бил каешына кыстырып кайткач та, җылы урын, төшемле эш сайлап йөрмәгән. Кызлар көзгесе кебек, тум түгәрәк урман күле буендагы пионер лагерена каравылчы булып төпләнгән дә калган. Сәлимә апа әле хәзер дә шул хакта сүз кузгаткалый. Урман шүрәлесенә әйләнеп беттек инде. Булмады, кешечә яшәтмәдең ди. Газизулла абзый дәшми. Ул радионы әкрен тавышка килеп куйган да, бөтен дөньясын онытып, кемнеңдер бик моңлы итеп курай тартуын тыңлый. Сәлимә апа тавышын күтәрә төшә. Минем дә бер күрше күлән белән гөрләшеп яшисем килә. Урман дисең икән, әллә Каф тауы артындамы? Әнә сабирлар кебек, ял көннәрендә гүләйткә килеп йөрер идек әле. Сәлимә апаның сүзе озаккарак китсә, Газизулла абзый кырын яткан җиреннән үрелеп, радионы бераз көчәйтеп куя. Ичмаса әйткән сүзеңне колагына элсен иде дип дәвам итә Сәлимә апа. Әзрәк бала турында уйлар идең. Мәктәбе җәһәннәм астында бит. Язын көзен зат бирүт 3 чакрым ләшбердек йыра. Кеше балалары әнә шәһәрдә трамвайда гына йөри. Газизулла абзый мыек астыннан гына көлеп Булатка карый. Әтисенең бу карашын Булат шундук төшенеп ала. Башка кайгың булмаса, минем өчен борчылма иде ул. Мут елмайып. Тиздән трамвай безнең ишек төбеннән узар. Урманда торырбыз, гүләйткә шәһәргә барырбыз. Менә ишетмәсәң ишет әнисе дип көлә Газизулла абзый. Үзең кебек, малаеңа да урман җине кагылган инде. Син әнисе каты күңелле кеше. Урманның серен аңлый белергә, җырын тыңлый белергә кирәк аның. Әйдә улым булмаса, бер әйләнеп керик әле. Булатка шул сүз җитә кала. Ул шундук сикереп торып, өстенә киенә башлый. Сәлимә апа бөтен шәпшүләрен онытып көлеп җибәрә. Менә ике хыялый, бу кадәр булырсыз икән, кая барасыз инде? Әнә яшәреп тә тора, яңгырга ләгүгез бар. Тыз түгел, эремәбез. Капкадан чыгуга, әтисе үзенең сыңар кулын Булатның җилкәсенә сала. Борылмалы тар сукмак буйлап алар, бик озак шулай тын гына баралар. Түгәрәк күл читен әйләнеп узгач, сукмак сиздермәстән генә бер читкә борыла да, куе куакларга борынын төртеп, аю табаны сәрдә, балтырган яфраклары астына яшеренә. Газизулла абзый кинәт кенә туктала да Булатка карап пышылдый. Тс, шаулама, ишетәсеңме? Булат гаҗәпләнеп әтисенә күтәрелеп карый. Газизулла абзый башын бераз кырын салып, онытылып тыңлый. Кинәт аның йөзе яктырып китә. Маңгаендагы тирән җирчыклар языла төшә. Мыек чылгыйлары кыймылдап куя. Ишетәсеңме? Ишетәм. Усак шаулый. Усак кына түгел. Корурман бабай җырлый улым. Нигә соң ул үзе күренми? Нигә мин дә ишетмим? Газизулла абзый улына карап, серле генә елмаеп куя. Син, улым, урманның серләрен белеп бетермисең әле. Таң вакытын йоклап уздырасың. Урман кызы Таңсылуны да күргәнең юк. Әйдә борылыйк.
әнә яңгыр төшкәли башлады. Әниең борчылмасын. Кайтып йокларга яткач, Булатның күзенә йокы кермәде. Эх, бер күрәсе иде шул җырчы бабайны. Оты баласы иде шуның моңлы җырларын. Әти әйткән Таңсылуны гына күрсәң дә, ул бәлки үзенең бабасын да күрсәтер иде. Аны күрү өчен Булат төн буе керфек какмаска, бер генә түгел, 3 төнне йокысыз үткәрергә риза. Булат кулларын баш астына куеп, шулай уйланып ята. Тәрәзәнең югары өлгесеннән аңа агач башлары күренә. Яңгыр юып киткән күк йөзеннән йолдызлар күз кыса. Шыпшык борыны озынлыгы җәйге төн озакламый эреп тарала да башлады. Менә соңгы йолдызны да таң җиле өреп сүндерде. Ышлаеп күккә үрелеп торган чыршы башына бер бәйләм кояш нуры килеп кунды. Булат шыпырт кына торып, өстенә киенде дә мәче кебек кенә басып чыгып китте. Гаҗәп! Таң вакытында урман тылсымлы бер төскә керә икән. Агач асларында куе күләгә, тау кушы кебек караңгы. Ә кояш төшкән урыннарда агачлар ачык яшел төстә. Һәр агачта, һәр ботакта меңләгән чык бөртекләре. Аларның һәр берсе күзләрнең явын алырлык булып төрле төсләр белән балкый. Үләннәрдәге чыклар да бик кызык. Кояш төшкән урында алан өсте көзге кырау төшкән кебек ап-ак. Ә күләгә җирдә куе зәңгәр. Әйтерсең кемдер төн буе зәңгәр буяу сибеп йөргән. Кичәге җылы яңгырдан соң берәү ташы кебек шомарып калган юш сукмакны яңгыр суалчаннары тишеп шадралаткан. Кая карама, алар казып чыгарган бөртек-бөртек кенә көпшәк туфрак өемнәре. Уйсурак урыннарда әле яңгыр суы кибеп тә өлгермәгән, ә ботаклардан тып-тын тамчы тама. Якадан агып, тәнне чиркандыра. Сукмак буйлап бара торгач, Булат түм-түгәрәк алан читенә килеп чыкты. Тагын да эчкәрәк керергә кыймыйча, ул бер агачка аркасын сөяп чүмәшеп утырды. Утыру булды, тәне оеп, күз кабаклары авырайып китте. Бер мәлне якында гына шилтер-шилтер итеп чишмә шилтерәп куйды. Юк, чишмә түгел икән. Зелпе куагы артында кемдер көлә. Әллә йоклап утыра инде? Йокламыйм, ди Булат. Син үзең кемсең? Нигә көләсең? Мин Таңсылу. Син Корман бабай кызымыни, дип шатланып кычкыра Булат. Һәм тавыш ишетелгән якка йөгереп бара. Барса, бер кем дә юк. Әлеге тавыш башка куак артыннан ишетелә. Булат тагын шунда йөгерә. Менә тамаша. Кызый тагын юкка чыккан, ә тавышы бөтенләй әллә кайдан, югарыдан яңгырап ишетелә. Булат гаҗәпсенеп башын күтәрә. Кызый, нигә миннән качасың? Качмыйм. Мин биредә генә. Нигә? Нигә агач башына мендең? Бүре эчендә яшь яфраклар шытканын тыңлыйм. Яфрак шытканын? Син шулай бүре эчендәге тавышны да ишетәсеңмени? Ник ишетмәскә? Тыңлыйсың килсә, мен бирегә. Булат ашыга-ашыга юкә агачына үрмәли. Ботактан ботакка күчә-күчә, бик тиз ышка ук менеп җитә. Тик кайда соң ул Корман кызы? Мин монда. Менә могҗиза. Инде хәзер түбәннән дәшә. Әле генә шушы агач башында иде ләбаса. Күзгә күренмичә ничек төш алды икән? Булат ботакларны аралап түбәнгә карый.
Ничек кенә булса да, шаян кызыйны күрергә чамалый. Әнә ул. Каен кәүсәсенә сарылып, колагын каенга куеп, нәрсәдер тыңлый. «Эй, кызый, мин сине күрдем, каен артына качкансың», ди Булат. «Качмадым». «Алайса ни эшлисең анда?» «Кәүсә эчендә каен су акканын тыңлыйм. Кил, син дә тыңла». Булат кабаланып түбән төшә башлый. Бераз төшкәч, юан ботакка тотынып, туп-туры җиргә сикерә һәм йөгереп барып, әлеге каенга колагын куя. Ләкин аңа үз йөрәгенең дөп-дөп тибүеннән башка бер нәрсә дә ишетелми. «Алдыйсың син мине, урман кызы», ди Булат. «Алдыйсың? Нәрсә дигән сүзсең ул? Мин ул сүзне белмим». «Белмәсәң, менә белдерермен мин сиңа». Булат, каен кәүсәсе артына үрелеп, шаян кызның чәченнән эләктереп ала. «Ой, җибәр, авырттырасың», дип пышылдый Таңсылу. «Җибәрмирәк торсын әле». Булат, каен кәүсәсен әйләнеп, Таңсылу торган якка чыга, ләкин тагын могҗиза. Тагын беркем дә юк. Малай тәмам аптырап, үчен язып карый. Уч төбендә берничә каен яфрагы гына өзелеп калган. Менә ничек? Димәк, теләсә күренә, теләмәсә шундук юкка да чыга ала дип уйлый Булат. Миңа үпкәләгәндер дә инде. Чәченә шаярып кына ябышканымны каян белсен ул. Булат шулай дип уйларга да өлгерми, Таңсылу якында гына тагын киреп җибәрә. «Хей, мин беләм, син усал малай түгел». «Каян беләсең?» «Безнекеләр әйтте. Кыш көне ачыккан чакта син аларга җим сипкәнсең. Аннан соң Карман бабай да әйтте. Әтиң белән сез аның җырларын яратасыз икән». «Җыр яраткан кеше усал булмыймы?» «Җыр яраткан, урман кырларны яраткан, кошларны кызганган кеше ничек инде начар булсын?» «Алайса, нигә син миңа күренмисең? Иң элек миңа энҗе сәйлән тезеп китәр. Мин аны каян алыйм?» «Әнә иш, аландагы һәр үләндә, һәр чәчәкнең керфегендә таң энҗесе. Тик тизрәк бул. Кояш күрсә, хәзер җыеп бетерә аларны». Булат шундук алан уртасына йөгереп чыга да, ромашка чәчәгендә җемелдәгән чык бөртегенә үрелә. Ләкин ул килеп кагылганчы, чык бөртеге җиргә тама. Булат икенчесенә үрелә, анысы да бармак буйлап агып төшә. Өченчесе юеш тапкына калдырып уч төбенә җәелә. Азаплана торгач, тәмам хәлдән тоя Булат. Ул узган җирдә, чыклы үлән өстендә, куе яшел булып, ике аяк изе сузылып кала. Аның аяклары гына түгел, җиңнәренә кадәр чыланып, лач су була. Шул вакыт алан читендә кемдер көрсенеп куя. Булат башын күтәреп караса, әнекәй генә, бөтенләй якында гына, әлеге каен агачы төбендә Таңсылу басып тора. Нинди чибәр кызый, йөзе алмага чәчкәсе төсле алсу, чәчләре кыңгырт кара, дулкын-дулкын булып бөдрәләнеп иңнәренә төшкән. Яшел чигүле аппак күлмәк кигән, күзләре нинди. Һавага караса, алар ачык зәңгәр, урманга караса кыңгырт, чыклы үләнгә караса, чыклы карлыган кебек ялтырый башлыйлар. Менә Таңсылу Булатка таба борыла һәм кулларын болгап, ниндидер ишарәләр ясый. Читкәрәк кит янәсе. Безгә артык якынлашырга ярамый. Булат урман кызыннан күзләрен ала алмыйча,
әкрен генә чигенә башлый. Таңсылу да кузгала. Аның озын ак күлмәгенең итәге җиргә үк тиеп тора. Шуңа күрә ничек аяк атлаганы күренми. Елга өстендәге ак томан кебек шуп кына килә. Шунысы гаҗәп. Ул узган җирдә бер нинди дә эз калмый. Бер генә үлән дә селкенми. Чәчәкләрдән бер генә чак бөртеге дә төшми. Менә ул агач күләгәсеннән кояш нурына чыга. Һәм шундук танымаслык булып үзгәрә дә куя. Коңгырт кара чәче алтын сары төскә керә. Өстендәге ак күлмәге дә кояш нурына моныла. Ул илә-бөгелә үләннәрдән, чәчкә керфекләреннән чык бөртекләре җыеп ала да, аларны неп-нечкә пәрәвез җебенә тезеп, кат-кат итеп муенына тага. Таң энҗеләре шундук әллә нинди сихри нурлар белән җемелдәшә башлыйлар. Таңсылу өнсез калган Булатка карап елмая. Янәсе, миндәй чибәр кызны синең гомердә дә күргәнең юктыр әле. Шулай киязләнеп бер бөтерелгәннән соң урман кызы, ак томан сыман, алан өстен бер әйләнә дә агачлар арасында күздән югала. Менә кыбырсык дип куя Булат. Карурман бабай турында тәки оныттыра язды бит. Эй, урман кызы, тукта әле. Ләкин Таңсылу җавап бирми. Тик бөтенләй икенче юнәлештә сузып-сузып, «Тру-ту-ту» дип кычкырган тавыш кына ишетелә. Бу тавыш Булатка бик таныш кебек тоела. Ул күзләрен ачып җибәрә. Караса, һаман шул баягы агач төбендә утыра. Кояш шактый югары күтәрелгән. Алан өстендә ак томан йөзә. Түгәрәк күл ягыннан быргы тавышы яңгырап ишетелә. «Тру-ту-ту! Тру-ту-ту!» Булатның башыннан лагерь килгән дигән шатлыклы уй чагылып уза. Лагерь килгән. Моңа кадәр тын гына яткан түгәрәк күл буена быргы, барабан тавышлары килгән, шат җырлар, ал галстуклар, кызыл байраклар, төнге учаклар килгән. Булат өчен бәхетле, күңелле көннәр килгән. Булат утырган урыныннан сикереп торды һәм куак асларына чума-чума быргы тавышы килгән якка чапты. Лагерь капкасы төбендә ике буш автобус тора. Ә пассажирлары лагерьга хуҗа булып талганнар. Берәүләре таган атына карусель әйләнә, икенче берәүләре яшел чирәм өстендә мүкәли, кайберәүләр туп тибеп йөри. Көлеш, кычкырыш, ыгы-зыгы, шау-шу. Бу лагерь Казандагы бер заводныкы. Шуңа күрә анда ел сайын диярлек бер үгезчеләрнең балалары килә. Булат аларның күбесен таный. Әнә, Кар бабай кебек юантык гәүдәле, зур башлы, кыска муенлы бер малай капкага таба йөгереп килә. Ул Кәли исемле. Аның артыннан куып килүче яшел чалбарлысы Ваня. Ул кулларын булгый-булгый Булатка кычкыра. «Эй, Булатик, чыгарма Кәлине, җибәрмә, без тоткан җыланны алып качты». Булат кулларын җәеп капкага аркылы басты. Ләкин Кәли җитез генә иелеп, аның кул астыннан шу бузды. Инде куып җитеп якасыннан эләктердем дигәндә, ялт итеп борылды да аяк астына ауды. Булат аңа абынып яшел чирәм өстенә мәтәлде. Арттан куып килүче башка малайлар Булат өстенә килеп иелделәр. Кәли шул арада сикереп торып куак астына чумды. Аны көчкә эзләп таптылар. Тагын кычкырыш, тагын шау-шу купты. Әнә ул, әнә, юкә агач артында. Тотыгыз тот, Ваня, юлын кис. Бу юлы Кәли ычкына алмады.
Малайлар аны уратып алдылар да, кесәләрен актара башладылар. Кәли карышып тормады. Йөгерә торгач, карышыр хәле калмаган иде инде. Туктагыз, малайлар, үзем бирәм, диде ул, мыш-мыш сулап. Үзем бирәм, җибәрегез кулны. Ай-ай, хәйләкәр, тагын качар иде бугай. Җир упсын, качмыйм. Кысмагыз беләкне, җыланны үтерәсез. Малайлар аның кулларын җибәрделәр дә, шундук ләктереп алырга әзерләнеп, як-ягына бастылар. Кәли, күлмәк якасыннан кулын тыгып, сул җиңе эченнән уклау узынлыгы кап-кара җылан тартып чыгарды. Җылан пружина кебек бөтерелеп, аның беләгенә уралды. Аларның тавышына йөгерешеп килгән бер төркем кызлар, куркынган чыпчыклар кебек чырылдашып төрле якка сибелделәр. Әй, тилеләр, курыкмагыз. Тузбаш бит ул. Чыга торган җылан түгел, менә карагыз, башында 2 сары табы бар, дип, җыланның болгап кычкырды Кәли. Ләкин шул арада Тузбаш аның кулыннан шуып төште дә, малайлар ләктереп алганчы, коры яфраклар астына кереп ташылды. Тотыгыз, әй ачык авызлар, ычкындырдыгыз бит, дип кычкырды Кәли. Кара, үзе ычкындырды да безгә сылтый. Жюри җибәрде ул аны. Бирегез кирәген, малайлар, бутарлагыз. Шул вакыт Кәли лып итеп җиргә утырды да, былай да кып-кыска муенын җыерып, кулын күтәрде. Тс, шауламагыз. Хәзер бер фокус күрсәтәм. Менә, күрәсезме? Бу нәрсә? Нәрсә булсын, борчак. Борчак булса, карап кына торыгыз. Ул учындагы борчакны һавага чөйде һәм калын иренле зур авызын ачып, борчакны тел өстенә төшерде дә, гылт итеп йотып та җибәрде. Йоттым. Хәзер менә тагын карагыз. Фукс-мукс, әлли-хоп. Кәли уң кулы белән үзенең җилкә тамырына шап итеп сукты. Сугу булды. Авызыннан 2 юеш борчак килеп төште. Кызыкмы? Кызык булса, тагын күрсәтәм. Карагыз, бу нәрсә? Кулъяулык. Бусы нәрсә? Шырпы. Шырпы булса, карап торыгыз. Кәли кулъяулыгын җиргә җәйеп салды. Яулык уртасына шырпыны куйды. Яулыкны чит-читеннән тотып, 4кә бөкләде. Я әйтегез, шырпы кайда? Яулык эчендә. Эчендә булса, сындырыгыз. Я, кайсыгыз сындыра? Булат яулык аша шырпыны капшап тапты да, урталай сындырды. Башка малайлар да тотып карадылар. Сынуы хак булсын дип, шырпыны вак кисәкләргә тура бетерделәр. Шуннан соң Кәли авыз эченнән ниндидер тылсым укыган булып яулыкка өрде. Фукс-мукс, әлли-хоп. Кәли яулыкны сүткән иде, аның эченнән сынмаган шырпы килеп төште. Малайлар тагын шаулаша башладылар. Туктале, тукта, ничек эшләдең? Икмәктер сынмаган. Хәрәмлисең, уч төбендә 2нче шырпы булган. Әйе, кулында булган. Күрсәт әле тагын. Кәли былай да шипи күзләрен кысып, калын тавыш белән көлеп куйды. О, күрсәтмирәк торсын. Бик күрәсегез килсә, миндә фокус бетәрлек түгел. Давай, 4 кулъяулык бирегез. Малайлар аңа унлап кулъяулык суздылар. Кәли аларны ашыкмыйча гына очынышка тинеп тезә башлады. Ялга бетергәч, 2 башыннан тотып тартты да, түгәрәкләнеп тезелгән иптәшләренә күрсәтте. Күрдеңме? Күрдем. Син күрдеңме? Күрдем. Барыгыз да күрдегезме? Күрдек. Алайса бүтән күрә алмассыз. Кәли яулыкларны бөтәрләп кесәсенә тыкты. Малайлар шаугыр килеп, аның өстенә өелделәр. Кесәләрен актарырга керештеләр. Бер кесәсеннән шабырдап борчак куелды. Әллә нинди тимер томырлар, шырыплар чәчелеп китте. Икенче кесә төпсез булып чыкты. Ваня кулын тыккач, Кәли Тузбаш кебек боргылана башлады.
Хей, җибәр, Ванька, кытыкны китерәсең, җибәр. Җибәрми торсын, яулыкларны кая куйдың? Шул вакыт Кәли әллә ничек кенә малайлар кулыннан ычкынды да сикереп торды. Аның шалбар балагыннан кул яулыклар килеп төште. Иптәшләре яулыкларны бүлешергә тотындылар. Шул арада Кәли юкка чыкты. Малайлар, качкан бит. Кугыз, ура! Әллә кая кит алмас, каршысына төшегез. Уратып алыгыз. Шул вакыт кемдер Булатның аягыннан тартты. Борылып караса, Кәли муенын җыерып, артыш куак артында утыра. Шаулама, малай, кил. Алар мине куып йөрсеннәр әле. Мин сиңа фокус өйрәтим. Малайлар яраклашкач, куак артыннан чыкты да бармагы белән Булатка төртеп көлеп җибәрде. О, фокус өйрәнәсең килә инде синең, ә? Килә шул. Акылың алтын икән. Өйрәнмирәк тор әле. Өйрәнәсең килсә, бергә бер. Мин сиңа урман кызын күрсәтермен. Нинди урман кызы? Мин аларны күреп туйган. Әнә, чырык-чырык көләләр. Бик кирәкләре бар иде. Юк, алар түгел. Алар лагерь кызлары бит. Ә мин күргәне чын урман кызы. Бүре эчендә яфрак шытканын, кәүсә эчендә кайын суы акканын тыңлый белә. Әгәр теләсә, синең башыңдагы уйларыңны да ишетә. О, алдарсың инде Кәли абзаңны. Җир упсын алдамыйм. Узган елда син миңа поши эзе дип сыер эзе күрсәттең. Сыер эзе алай озынча булмый. Ярый. Урман кызын күрсәтсәң, борчаклы фокусны өйрәтәм. Юк, икесен дә. Ярый, килештек. Ну, син аларны беркемгә дә өйрәтмисең, килештекме? Килештек. Икенче көнне Булат белән Кәли таңнан торып, әлеге алан читенә килеп яшеренделәр. Әнә шунда гына карап тор, дип пышылдады Булат. Урман кызы чык бөртекләреннән сәйлән тезәргә килер. Алар сулыш алырга да кыймыйча, бик озак яттылар. Инде үләннәрдән чыклар да кипте. Кояш та шактый күтәрелде. Төрле төстәге күбәләкләр чәчәктән чәчәккә кунып, аланда куышып уйный башладылар. Ләкин урман кызы күренмәде. Кәли түземсезләнеп, Булатның кабыргасына төртте. Я, нишләп чыкмый? Тагын бераз көтик инде. Нәкъ шул вакыт лагерьдә подъем сигналы уйнадылар. Кәли йокысыннан уянган кебек сискәнеп, башын күтәрде. Ул озак кына Булатның йөзенә текәлеп торды да, кинәт бер карарга килгәндәй әйтеп куйды. Булмаса булган, бер фокус өйрәтим үзеңә. Кайсысын? Яңаны. Син аны белмисең әле. Ябагадан ялкын чыкканын күргәнең бармы? Ул кесәсеннән нечкә резин тасмага тагылган кечкенә кызыл туп алды. Настоящий ябага туп. Язгы каникул вакытында авылга әбиләргә баргач, кыба сыер йоныннан әвәләп ясадым. Тагын да зуррак итә идем дә, сыерның ябагасын сайысканнар йолкып бетергән. Әйдә, нишава, былай да ярый ул. Карап кына тор. Шушы тупның менә шушы тешеннән ялт итеп ут күренер. Кәли резин тасманы сузды да кинәт ычкындырып җибәрде. Туп шундый каты итеп Булатның күзенә килеп бәрелде, малайның күзеннән аллы-гөлле утлар чәчрәп киткәндәй булды. Ho, менә сиңа фукс-мукс дип шаркылдап көлде Кәли. Урман кызы күрсәткәнең өчен булыр. Кабат алдамассың менә. Синең аркаңда иртәнге аштан коры калдым. Ул үзләре килгән сукмак буйлап лагерьга таба йөгерде. Ә Булат шул урынында утырып калды. Аның күзеннән бер үзлексез яшьләр тәгәри иде. Авыртудан да бигрәк ялганчы исемен күтәргәнгә күңеле әрни иде аның. Ә бу урман кызы Кәли барында нигә килмәде икән дип уйлады ул.
Ләкин шул чак якында гына, бөтенләй колак төбендә генә тагын шул ук ягымлы тавыш ишетелгәндәй булды. Ул мине барбер күрмәс тә, ишетмәс тә иде дип, аның уйларына җавап бирде Таңсылу. Ни өчен күрмәс иде дип сорады Булат, башын күтәрмичә генә. Ул малай кичә миләш чәчәген бутады. Килү белән кош оясын туздырды, йомыркаларын ватты. Ул мескеннәр хәзер яңа оя корырга урын эзлиләр. Оя корып көчләре бетәр, бала чыгарырга соңарырлар. Көзгә кадәр балаларының канатлары ныгып җитмәс. Диңгез кишкәндә батып үләрләр. Алар инде бер кайчанда безнең урманга кабат кайта алмаслар. Булат яшь белән тулы күзләрен ачып җибәрде. Караса, Таңсылу әллә кайда, аланның аргы башында ботаклары сынган миләш агачын кучаклап утыра. Башы иелгән, йөзе сагышлы. Булатка карап, моңсу гына елмаеп куя да, миләш кәүсәсен сыйпап назларга керешә. Эх, менә хәзер күрсәтәсе иде аны Кәлигә. Булат ашыга-ашыга күз яшьләрен сөртте, ләкин миләш агачы төбендә урман кызы да юк иде инде. Булат сикереп торып лагерьга чапты. Ашыга-ашыга койма аша кергәндә, чалбар балага эләкте дә, койма буенда фотоаппарат тотып яткан Кәли өстенә мәтәлеп төште. Тагын син менә әле бу дип кычкырып җибәрде Кәли. Кадрны боздырдың бит, тиле. Син нәрсә төшерә идең соң? Ашхананы төшерәм. Әнә бит, Ванялар котлет ашап утыра дип, телен ялмап куйды Кәли. Син ник бармыйсың? Барырсың. Тәрәзәдән төшеп, урман кызы карап йөргәнеңне вожатый апа белсә, синең аркаңда көндезге ашка кадәр ураза тутасы була инде. Беләсеңме, Кәли, син киткәч тә, урман кызы килде, әйдә барабыз. Кәли ялт итеп Булат ягына борылды да, яткан урыныннан сикереп торды. Ике күздән дә ут чыгара торган фокс-мок сөйрәнәсең киләме? Мин андый инде беләм. Кәли бик кызыклы нәрсә уйлап тапкан кебек, телен шартлатып куйды. Кечкенә күзләрен шелт-шелт йомгалап, Булатка якынайды. Әйтерсең, алдамыйсыңмы? Алдамасаң, менә сиңа аппарат. Үзең генә барасың да, карточкага төшереп кайтасың. Нигә телсез калдың? Тотылдыңмы ялганан? Иптәшенең авызыннан шундый сүз чыгуга, Булат бер карарга килде. Китер, пленкасы бармы? Сиңа җитәрлек, 3 кенә кадр төшерелгән. Булат юлсыз сукмаксыз җирдән тагын әлеге түгәрәк алан ягына йөгерде. Кинәт ул үзенең каршысында шау чәчәккә күмелгән 2 гөләп куагы күреп шып туктады. Берсенең чәчкәләре гап-гади, икенчесенеке бик гаҗәп. Сабый бала калфагы зурлыгында. Таш яфраклары ялкын телләре кебек янып тора. Серкәчләре нәкъ саф алтында ялтырый. Үзеннән әллә нинди башларны әйләндерә торган хушис бөркелә. Ирексездән Булатның куллары чәчәккә үрелделәр. Ләкин ул килеп кагылуга, чәчәк зур кызыл күбәләк булып күтәрелде дә, икенче бер куакка күчеп утырды. Утыруы булды. Яңадан шундый гөләп чәчәгенә үрелде. Булат тагын аңа якынлашты, тагын сакланып кына кулларын сузды. Гөләп куагы салмак кына чайкалып куйды, турайып, башын читкә борды. Һәм тылсымлы чәчәк тагын куактан аерылып, күбәләк булып очты. Булат сихерләнгән кебек аның артыннан йөгерде. Чәчәк күбәләк куактан куакка, агачтан агачка кунып, бик озак очып барды. Үлән асларына кереп качты. Биккә, зәңгәр һаваларга күтәрелде, тагын түбән төште, тагын урман аланнарын буйлатып, Булатны үчектереп йөрде. Йөгерә торгач, Булат тәмам хәлдән тайды. Тәмам өмет өзеп,
киселгән агач төбенә утырды. Ә Күбәләк, әйтерсең шуны гына көткән. Булатның нәкъ каршысына ук килеп төште дә кунды. Инде менә кулны гына сузасы да, канатыннан ләктереп кенә аласы. Ләкин Булат кул сузарга түгел, хәтта сулыш алырга да кыймыйча, төп башына бергеп үскәндәй тик утыра. Әз генә селкенсә дә, тылсымлы Күбәләк тагын очып китәр дип курка. Бик озак шулай утырганнан соң, ниһаять батырлыгын җыеп ул башындагы кепкасын салды да, ялт итеп Күбәләк өстенә каплады. Вәссәлам, инде хәзер ычкынып кара. Булат сакланып кына кепкасының бер читен күтәреп карады. Кепка астында тапталып ауган сарут кыякларыннан башка бер нәрсә дә юк иде. Нәкъ шул чакны таныш тавыш яңгырап ишетелде. «Эй, эй! Карурман бабай кызы, син шаяртасыңбы?» дип кычкырып җибәрде Булат. «Бүген урманда үсемлекләр ярышы бара», дип җавап бирде Таңсылу. «Кояш күк түренә менеп җиткәнче, кайсы үлән иң зур үсә, шул җиңүче була». Булат башын күтәреп караса, каршысында ниндидер алан. Алан уртасына бер-бире белән җитәкләшеп нарат малайлары түгәрәкләнеп баскан. Алар әкрен генә чайкалалар. Яшел ботакларын селкеп, тавышсыз гына кул чабалар. Урман кызы да шунда. Нарат малайлары өстеннән аның башындагы зур кызыл бантигы күренә. Юк, бантик түгел икән. Баягы ут Күбәләк Таңсылуның башына кунган. Ул да үләннәр ярышын карый, ул да үзенчә кул чаба, канатларын җилпи. Кәлинең баягы сүзләре Булатның хәтеренә килде дә, ул бер-бер артлы 3 кадр төшереп алды. Тик 4нче кат аппаратын төзәгәндә, урман кызы җир астына кереп киткәндәй юкка чыкты. «Качсаң качарсың, сурәтең камерага эләккәч, әллә кая бара алмассың инде», дип көлде Булат. Баядан бирле шул тирәдә бер кош чыркылдап йөри иде. Калган кадрларына Булат шуны төшереп алды. Инде хәзер кайтырга да була иде. Тик менә юлны ничек табасы? Теге Күбәләк артыннан йөри торгач, әллә кайларга китеп адашты бит ул. Тирә-ягына ныклабрак караса, тагын кызык хәл. Якында гына ботаклары сынган, әлеге шул миләш агачы үсеп утыра. Әнә таныш каен, менә таныш сукмак. Озакламый агачлар арасыннан лагерьда күренде. Кичен Кәли вожатыйдан рөхсәт сорап Булатларга керде. Алар чылан тәрәзәләрен томалап, пленка проявить иттеләр. Мәктәпкә түгәрәккә йөреп, бу эшне Булат яхшы өйрәнгән иде. Иң элек пленканы 3-4 минут чамасы проявитель ремәсендә тотасың. Аннан соң чиста суда чайкап аласың да гидросульфид ремәсенә саласың. Анда ул 20 минут чамасы торырга тиеш. Иң теңкәгә тигәне әнә шул 20 минут инде. Нәрсә булыр, нәрсә чыгар дип караңгы чыланда көтеп утырганда, 20 минут түгел, 20 сәгать булып тоела ул. Шөкердәшеп утырырга яныңда иптәшең булса тагын бер хәл. Алай дисәң, иптәшнең дә төрлесе була бит. Кәли ул канга тоз сибәргә генә белә. Гидросульфид савытының өстен каплап куйды да, кесә фонарен яндырып, Булатның күзенә үк китереп терәде. «Алдаган булсаң, беләсеңме мин сиңа нәрсә өйрәтәм? Үгез догасы. Синең аны ишеткәнең дә юктыр әле. Аның янында ябагадан ут чыгара торган фокус-мукус чүп кенә. Тфу, түшәм аркылы йолдыз саный беләсеңме? Самавыр торбасы белән бер чүмеч су гына китер, хәзер үк күрсәтәм». Ул тагын әллә нинди тузга язмаган фокуслар сөйләп бетерде. Тагын алдаган булсаң дип, Булатка әллә нинди җәзалар уйлап куйды.
Аның тыкылдавын тыңлап утыра торгач, шактый вакыт узды. Ниһаять, Кәли пленканы гидросульфид эремәсеннән алып салкын суда юды да фонарь яктысына китерде. Булат та, утырган урыныннан сикереп торып, муенын сузды. Әнә агач атка атланган бер кыз, әнә туп тибеп йөрүче малайлар, әнә ашхана. Булары Кәли төшергән рәсемнәр. Булат аларны рәтләп күз дә салмады, ләкин үзенә таныш түгәрәк алан рәсемен күрүгә, аның күз аллары караңгыланып китте. Шул ук чәчәкле алан, шул ук яшь наратлар, хәтта ут күбәләк тә шундагы бер агачта утыра. Барысы да бик ачык, барысы да үз урынында, хәтта урман кызы утырган агач төбедә аермачык күренә, тик Таңсылу гына бер кайда да юк иде. Икенче көнне лагерьда дружина сборы булды. Ачык тәрәзәдән көннең көн озын кояш нурлары, чәчәк исләре һәм пионерларның шат җырлары бөркелеп торды. Моңа кадәр отряд сборларында калдырмый торган Булат бу юлы өйдән дә чыкмады. Ул иптәшләренең күзенә күренергә ояла иде. Кәли бөтен лагерьга сөйләгәндер инде. Ялганчы дип күзне дә ачырмаслар дип уйлады ул. Ләкин кичкә таба Кәли үзе атылып килеп керде. Ул кыска муенлы зур башын гадәтенчә Булатның маңгаена ук терәп, ашыга-ашыга сөйләп китте. Син нигә кичә әйтмәдең? Шәп булган бит парень. Соңгы кадрларыңны кәгазьгә төшергәч, күзләрем тынды. Әле берәүгә дә күрсәтмәдем. Мә, үзең генә кара. Кәли куйныннан зур-зур 3 фото чыгарып өстәлгә куйды. Булат аларны шундук таныды. Шул кичә уйнап кына төшереп алган теге кызчык, нәкъ үзе. Икенче рәсемгә карагач, Булат куркып китте. Өченчесен күргәч, кычкырып көлеп җибәрде. Рәсемнәрне әле яңа гына күргән кебек, Кәли дә рәхәтләнеп көлде. Көлде дә, бик зур ачыш ясаган кебек, кинәт шып тукталып Булатка карады. Беләсеңме нәрсә, Булат парень, диде ул. Әйдә, бер кызык ясыйбыз. Бу рәсемнәрне бер кәгазьгә ябыштырыйк та, фотогазета чыгарыйк. Шул, әйдә шулай итик. Алар газетага исем таба алмыйча бик озак баш ваттылар. Аның каравы менә дигән исем табылды. Икенче көнне иртән яшь натуралист почмагы каршысына бөтен лагерь җыелды. Анда күңел күзе исемле кечкенә генә фотогазета эленгән иде. Газетада 3 рәсем. Беренче рәсемдә әлеге шул кызчык. Ул бер куакның иң түбәнге ботагына кунган да, канатларын җәеп, авызын зур ачып түбәнгә карап тора. Нәрсәгәдер борчылганы, нәрсәдәндер бик нык курыкканы әллә каян күренә. Җирдә кап-кара агулы җылан. Гаҗәп. Анысын Булат бөтенләй күрмәгән иде. Икенче рәсемдә тагын да кызыграк хәл. Кызчык башка ботакка күчеп утырган. Бераз гына читтәрәк аның оясы. Ояда әле каурый да чыкмаган 4 кош баласы. Куак астыннан бер кирпе чыгып килә. Җылан авызыннан 2 япле угын чыгарып кирпегә ташланырга тора. Өченче рәсемдә кызчык тынычланып балалар янына барып утырган, ә кирпе бик тәмләп кенә җылан ите ашап утыра. Газета тирәсенә җыелган пионерлар шау-гөр киләләр, көлешәләр. Кәли барысыннан да күбрәк такылды. Кирпесен генә кара син аның, кирпесен. Кәпрәйсә дә җае бар шул. Кыш балаларын тәки коткарган бит, дип калын тавыш белән шаркылдап көлә. Кем төшереп алган икән? Башкаларның да шуны беләсе килә. Яшь натуралистларның күзләре ут яна. Алар бер-берсенә көннәшебрәк карыйлар.
яшерме янәсе, беләбез, синең эшең. Ләкин берәү дә Булат эшедер дип уйламый. Ә Булат үзе бәхәсләргә катнашмый. Тыйнак кына елмаеп, бер читтә басып тора. Өченче көнне иртән күңел күзе янына тагын бөтен лагерь җыйналды. Чөнки анда яңа фото өстәлгән иде. Кечкенә генә кырмыска түмгәге янында эшләпә кадәр ал гөмбә. Гөмбәнең читләре югары кайтарылып, түбәсе таш чинаяк кебек чыкраеп калган да, шунда мөлдерәмә булып яңгыр суы тулган. Кечкенә генә ямь-яшел үлән бакасы шул бассейнда су кыена. Гөмбә янында үскән кыңгырау чәчәгенә ике кырмыска менгән. Алар баканың су кыйнганын күзәтеп торалар. Шуннан соң күңел күзенә һәр иртәдә яңа рәсем өстәлә башлады. Тик бу серле күзәтчеләрнең кем икәнен беркем дә белми иде әле. Сернең ачылуы да кызык кына булды. Шулай бер көнне Булат белән Кәли соңарып кына газета янына чыктылар. Ни күзләре белән күрсеннәр, газетага башка бөтен рәсемнәрдән дә зуррак яңа рәсем өстәлгән. Рәсемдә Кәли һәм Булат. Кәли стена буена тезләнгән, ә Булат аның җилкәсенә баскан да газетага ниндидер рәсем беркетеп маташа. Эшнең нәрсәдә икәнен алар шундук төшенеп алдылар. Кемдер алардан хәйләкәррәк булып чыккан. Сагалап торган да үзләрен фотога төшереп стенага элгән. Эш харап бит, парень, серне ачканнар. Әйдә тизрәк кубарып ташлык, диде Кәли, һәм ашыгып стена буена тезләнде. Булат аның җилкәсенә менеп басарга да өлгермәде, бөтен почмаклардан, куак артларыннан эшләре катып, көлә-көлә балалар йөгерешеп чыктылар. Алар Кәли белән Булатны бөтереп алдылар да күтәреп һавага чөйделәр. Лагерьдә беренче сменаның соңгы көннәре якынлашты. Кәли белән Булат аерылмас дуслар булып киткәннәр иде инде. Лагерь ябылу тантанасы алдыннан алар соңгы мәртәбә бергәләп урманга чыгарга булдылар. Йөри торгач, бер бик матур чишмә буена килеп чыктылар. Чишмә ап-ак ташлар арасыннан шилтер-шилтер итеп агып чыга. Җил исеп куйганда, агач яфраклары арасыннан нурлар төшә дә, су өстендә кояш күбәләкләре уйный. Чишмә өстенә зур бер карлыган куагы җәелеп үскән. Аның берничә тәлгәше суга манчылып, чишмә акканда әкрен генә тирбәлеп тора. Кәли шушы күренештән күзләрен ала алмыйча, бик озак карап торды да, чын күңеленнән сокланып, «Ух, нинди матур!» дип куйды. Аның авызыннан шул сүз чыгуга, якында гына кемдер чишмә чылтырагандай саф тавыш белән көлеп җибәрде. «Хи-хи!» Малайлар тавыш килгән якка йөгерделәр. Анда беркем дә юк иде. Тик әлеге чишмәдән дә матуррак икенче бер чишмә генә гөлдер-гөлдер агып ята иде. Кәли белән Булат аптырашып, бер-беренә карашып алдылар. Шул вакыт кайдандыр ялкын кебек җитез бер тин атылып чыкты да, каршыдагы агач ботагына утырып, алгы тәпиләре белән битен юа башлады. «Төшереп ал, тизрәк, Булат!» дип пышылдады Кәли. Ләкин шул арада тиен икенче агачка, аннан өченчесенә, дүртенчесенә сикерде. Ул үзен рәсемгә төшерергә һич ирек бирми, ләкин артык ерак та китми. Малайларны алга әйдәгән кебек, агачтан агачка сикереп һаман бара, һаман урман түренә ераграк керә. Менә ул Кәли белән Булатны бер алан җитенә китереп җиткерә дә, үзе кинәт юкка чыга. Менә кояш кечкенә генә болыт артына кереп апланды. Болыт шәүләсе ала-тилә күләгә ясап, алан өстеннән шул бузды. Бил тиңентен кәрешкәле, сарутлы, кыңгырау чәчәкле түгәрәк алан буйлап вак-вак дулкыннар йөгереште.
Әллә кайдан гына килеп чыккан дуамал җил агач башларына орылып бәрелеп үтте. Моңа кадәр йокымсырап утырган җилбәзәк усаклар дерт итеп уяндылар да, бөтен урманга шаулаша башладылар. Пышы-пышы килеп, тынгысыз җилнең гайбәтен саттылар. Ә чыршы усаклардан күп биек булса да, мондый гына җилне соңга сукмады. Очлы башын алга-артка чайкаштырып, борын эченнән генә гамьсез гүлдәп утыра бирде. Гу, гу. Тагын бераздан карт имән уянды. Ул җилбәзәк усакларның юк-барга гауга күтәрүләрен ышатмады. Ябалдаш башына керен генә калкытып, йөнтәс кашлар астыннан җитәрсезгә шыбырдыклар дигән кебек усал гына карап куйды да, яңадан күзләрен йомды. Усаклар шундук дип бер-берсен кисәтә башладылар. Булатның йөрәге дөп-дөп тибәргә тотынды. Ул түземсезләнеп, Корман бабайның җыр башлавын көтә иде. Болыттан төшкән җыртык-пыртык күләгә кисәге узып китте. Ләкин тиздән кояш икенче болыт астына керде. Җил көчәйде, карт имәннең йокысы тәмам бүленде. Җилбәзәк усаклар яңадан шау-шу кубардылар. Кинәт урман караңгыланып китте. Әллә кайда, еракта тонык кына булып күк күкрәде. Урмандагы бөтен агачлар дәррәү кубып, берсен-берсе бүлә-бүлә шаулашырга, укылдашырга керештеләр. Кайдадыр шатыр-шатыр килеп ботаклар сынды, агачлар ауды, сәер кошлар кычкырган, йырткычлар улаган кебек булды. Һәм кинәт шул тавышлар барысы бергә кушылып, искиткеч моңлы бер көйгә әверелделәр. Бу көйдә урман шаулавы да, күк күкрәве дә, чишмәләр челтерәве дә бар иде. Бу көйгә тагын әллә кайдан рояль аккордлары, курай моңнары, тагын әллә нинди авазлар кушылды. Кәли дустының беләгеннән кысып тотты. Аның күзләре зур булып ачылган, калын иреннәре кысылып, юкка гына булып калган, йөзе агарынып киткән иде. Ул аланның икенче ягына ымлап пышылдый. Булат, кем ул анда? Син күрәсеңме ди? Булат борылып караса, ни күрсен? Аланның аргы ягындагы 100 еллык агачлар арасында, агачлар кебек үк зур, шундый ук юан бер бабай басып тора. Аның куе яшел сакалы биленә җиткән, озын чәчләре дә җилкәсенә төшеп сакалына кушылган. Үзе мәһабәт тә, әллә ничек бик куркыныч та. Юан имән ботакларына охшаган зур кулларын бер югары күтәрә, бер түбән төшерә, уңга-сулга селтәп җибәрә, кискен хәрәкәтләр белән башын чайкый, сакалын селки. Аның хәрәкәтләренә буйсынып, урман җыры тагын да үсә, ныгый, дәһшәтле бер көч белән яңгырый башлый. Малайларның йөрәкләре ярылырга җитешеп тибә, һәм алар сүз берләшкән кебек, кинәт борылып, артка-алга карамыйча, лагерь ягына йөгерәләр. Кайтып җитәрәк, аларга Газизулла абзый каршы очрады. Сез кая югалдыгыз, малай яктыклары, диде ул борчылган тавыш белән. Күрмисезмени, әнә нинди гарасат килә. Малайлар бер-берсен бүлә-бүлә үзләрен куркыткан Корурман бабай турында сөйләп бирделәр. Газизулла абзый сәер генә елмаеп, балаларны тыңлап торды да рәхәтләнеп, гөлдерәтеп, көлеп җибәрде. Юк, балалар, урманда сез куркырлык бер нәрсә дә юк. Шатланыгыз гына, сезнең күңел күзләрегез ачылган, күңел күзе чыклы алан өстеннән күтәрелгән ак томанны да гүзәл урман кызы итеп күрә. Карт имәнне дә серле дирижерга, җырчы Корурманга охшата.
Менә инде хәзер минем дә күңел тыныч. Сез Орман җырын ишеткәнсез. Кабат бер кайчан да ул сезнең күңелегездән чыкмас. Саф күңелле кеше булып үсәрсез. Рамил Ваҗиев укыды.